Исәнмесез, сіз туры эфирда яңалыклар тапшыруын карыйсыз. Студияда Ләйсән Ханова һәм бүгенге төп темалар хакында кыскача. 3 сәгать эчендә 100дән артык сорауга җавап бирде. Владимир Путин белән 14нче тапкыр туры элемтә оештырылды. Зур һәм кече Шилнә халкы чүплекләрдән зарлана. Ярдәм сорап алар безнең редакциягә мөрәҗәгать итте. Иктисади кризис беләсеме, Чаллыда урлашу очраклары арта. Судта беренче кварталга нәтиҗә ясадылар. Ишеттем мин кичә берәү җырлый. Сабыш яктан ук Тукай иҗатын өйрәнеп үсәләр. Шатлык балалар бакчасы нәниләре шагыйрь иҗатына чумды. Татарстанда туризмны ничек үстерергә Чаллыда музей хезмәткәрләренең бөтен Россия конференциясе үтте. Бүгенге көннең иң мөһим темаларыннан берсе Владимир Путин белән турдан-туры элемтә. Барлыгы 3 миллионнан артык сорау кабул ителде. 3 сәгатьтән артык булган аралашу вакытында президент йөзләп сорауга җавап бирергә өлгерде. Берничә проблема шунда ук хәл ителде. Мәсәлән, Омск шәһәрендәге юлларны төзекләндерәчәкләр. Алтай өлкәсендә Шикатан утравында эшчеләр хокукын бузу буенча җинаять эше кузгатылды. Шулай да иң күп сораулар торак-коммуналь хуҗалыкка һәм социаль өлкәләргә кагылды. Киләсе 2 айда даруларның бәясенә бәйле проблемалар хәл ителергә тиеш. Владимир Путин туры элемтә вакытында шулай дип белдерде. Бер Мәскәүле шалтыратып Россиядә җитештерелгән арзан дарулар кими бара ди. Хөкүмәт бәяләрнең үсешен тоткарлый, җитештерүчеләр үз чиратында киресен сорый. Ил башлыгы әйтүенчә, мәсьәләне хәл итүнең 2 юлы бар: я җитештерүчеләргә ярдәм итәргә, яки арзан препаратларга бәяне күтәрергә. Сокращение определенное есть. Арзан бәяле Россия препаратлары 2,5%-ка кимеде, әмма бу даруларның атамасына гына кагыла. Химик формулалары саклана, препаратларның аналоглары барлыкка килә. Әлеге арзан препаратлар арасында кеше гомере өчен айрыша кирәклеләр бар. Без аларның бәясен арттырмыйбыз. Владимир Путин үзе дә илдә җитештерелгән дарулар эчәм, әмма чарасын алдан күрәм, прививкалар ясатам дип белдерде. Сораулар арасында Төркия һәм Мисырга турлар яңартылмауы да еш бирелүчеләр рәтендә. Путин Төркиядә гражданнар сугышына охшаш ситуация, шуңа күрә анда ял итү куркыныч диде. Мисырга юл ачылганчы да шишләсе проблемалар бар әле. В этих условиях просто мы не имеем права не сказать людям. Мондый шартларда халыкны кисәтмәскә хакыбыз юк. Мисыр хакимияте белән без пассажирларның куркынычсызлыгына бәйле сорауларны хәл итәргә тиеш. Авыл хуҗалыгы өлкәсенә кагылышлы сораулар да булды. Төрле өлкә фермерлары җитештерүчеләрнең пальма мае куллануына зарланды. Бу проблема контрольгә алынды. Владимир Путин әлеге мәсьәләне хәл итүдә пальма маена акциза кертергә мөмкин дип белдерде. Әмма бу кибетләрдә бәя артуга китерәчәк. Икенче вариант продуктларның кабында кеше укырлык зурлыктагы хәрефләр белән составын күрсәтү. Ярославль өлкәсеннән вундеркинд бала президентка яшем җитмәү сәбәпле ял итү лагерьларына җибәрмиләр дип зарланды. Бу проблема һичшиксез хәл ителергә тиеш диде Путин. 9 яшьлек бала ил башлыгыннан бердәм дәүләт имтиханы тапшырыр идегезме, яки экзаменны телдән бирер идегезме дип сорады. Президент имтиханны телдән бирүне кулайрак күрә икән. Чираттагы имтиханны ул бүген Россия гражданнары алдында тапшырды. Туры элемтә барышында йөзләп сорауга телдән җавап бирде. Гүзәл Шихапова, яңалыклар. Туры элемтә вакытында бирелгән сорауларның күбесе юллар темасына. Ил башлыгы әлеге фондка киткән финансларны тикшерергә күрсәтмә бирде. Шәһәрдәге юллар торышы хакында бүген Чаллыда да сөйләделәр. Юл хәрәкәте иминлеге инспекциясында сүз күбрәк юл транспорт һәлакәтләре хакында барды. Соңгы 3 айда аварияләрдә 3 кеше вафат, йөзләгән шәһәрдәш төрле дәрәҗәдә тән җәрәхәтләре алды. Бу атнада гына да 3 баланы машина бәрдерде. Автомобиль салоннарында исә пассажир буларак 30га якын бала зыян күрде. Чаллының баш автоинспекторы балаларны махсус утыргычта йөртергә кирәклеген тагын бер кат искәртте. По республике. Республикада әллә нинди көчле хәлакәтләр була, олылар вафат була. Креслога утырган балалар көчле бәрелешләрдән соң да исән кала. 1 майдан җәмәгать транспортының расписаниесе үзгәрә. Җәйге режимга күчү сәбәпле транспорт 1 сәгатькә озаграк йөриячәк. Соңгы трамвай кичке 11гә кадәр хәрәкәт итәргә тиеш. Автобус һәм фортлар да эш графикларын үзгәртә. Яңа график электротранспорт оешмасы сайтында апрель ахырында урнаштырылырга тиеш. Был проведен аукцион, в рамках которого мы определены. Аукцион нәтиҗәләре нигезендә бакчаларга шәһәрдәшләрне электротранспорт оешмасы йөртәчәк. Шул уңайдан автобуслар расписаниесенә дә үзгәрешләр кертергә туры килде. Шәһәрдәшләр өчен мәгълүматны сайтка урнаштырачакбыз.
Платон йөк ташучыларга 100 белән борылды. Сүз 12 тонна һәм аннан да артыграк йөк өчен түләү системасы турында бара. Хәзер юл өчен соңрак түләргә дә рөхсәт ителә. Исегезгә төшерәм, 15 ноябрьдән фура йөртүчеләр һәр чакрым өчен 1 сум 50 тиен акча түләргә тиеш иде. Бу йөк ташучыларда ризасызлык уятты. Алар пикетлар оештырды, юлларны япты. Менә ниһаять әлеге каршылыкларның нәтиҗәсе дә бар кебек. Йөк ташучылар тормышындагы үзгәрешләр хакында тулырак алдагы сюжетыбызда. Платон системасының рәсми сайтында үзгәрешләр башланачак вакыт күрсәтелгән. Әгәр элек шоферлар рейска чыкканчы юл өчен алдан түләсә, хәзер кайтканнан соң түләргә мөмкин булачак. Грузоперевозчики смогут обратиться к нам. Йөк ташучылар безнең Платон офисына килеп гариза яза ала. Хәзер түләү 1 айга кичектерелә. Рейстан кайтканнан соң 1 ай эчендә түләргә кирәк булачак. Әмма соңнан түләү хукукына ия була алыр өчен билгеле бер шартлар үтәү зарур. Беренчедән, Платон системасында 2 ай теркәлгән булу мөһим. Моннан тыш, йөк ташучының түләнми калган штрафлары булмаска тиеш. Әлеге үзгәрешләр йөк ташучыларга файдага дип исәпли эре транспорт фирмасы генераль директоры Леонид Штейнберг. Беренчедән, ерак юлларга йөк ташучыларның күбесе товар өчен акчаларны рейстан соң гына ала. Икенчедән, машина йөртүчеләргә маневрлар ясарга мөмкинлек бар. Они будут планировать, если я проехал там. Алар планлаштыра алачак. Бәлки мин федераль трассадан түгел, ә әйләнгеч юллардан узармын дип уйларга җирлек туа. Шул рәвешле шофер рейс барышында узган чакрымнарына карап маршрутка бераз үзгәрешләр кертә ала. Әмма монда да минуслар бар. Әйләнгеч юллардан китсәң, дизель ягулыгы күбрәк тотыла. Платон системасында азмы-күпме йөк ташучылар өчен яхшы якка үзгәрешләр бар. Әмма компанияләрнең кесәләренә суга торган авыр чор якынлаша. 15 апрельдән 14 майга кадәр зур йөк машиналары өчен төбәк ара юллар ябыла. Но другая проблема – это закрытие дорог. Бездә башка проблема – юллар ябылу. Бу Платонга караганда да үзәккә үткән проблема. Кризис шартларында оешмалар үзләрен ничек тә саклап калырга тырышкан чорда юлларны ябу уйланылмаган адым дип саныйм мин. Платон системасы эшли башлаганга ярты ел. Бүгенгә анда 100 мең кеше теркәлгән. Юл фонды казнасы әлеге система бәрабәренә 3 миллиард ярым сумга тулыланды. Акчаларның бер өлеше Мамадыш районында Соколка авылы тирәсендә Кама елгасы аша яңа күпер төзелеше өчен тотылачак. Фәридә Сабирҗанова, Ксения Антонова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Язгы чистарту яшелләндерү 2 айлыгы дәвам итә. Нәкъ шушы чорда чүплекләр проблемасы тагын да актуальләшә. Безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына бер юла зур һәм кече Шилнә авылларында яшәүчеләр шылтыратты. Алар законсыз ясалган чүплекләрдән һәм проблеманы беркемнең дә хәл итәргә җыенмавыннан зарлана. Я проживаю непосредственно вот на этой улице, как раз откуда и начинается наша Малошельнинская несанкционированная свалка. Азат Шакиров кече Шилнәдә туганнан бирле яши. Авыл түгел, чүплек ди ул тирәнгә күрсәтеп. Әлеге калдыклар ерак түгел урнашкан чүплектән җил белән очып килә. Чүплек исә рөхсәтсез ясалган. Һәм анда калдыклар ташларга ярамау турында инде суд карары да бар. Тик кешеләр бүген дә биргә чүп китерүне дәвам итә. Мы не знали, тоже нигде не написано. Мы первый раз едем. Вот поехали, думали, решили. Но если говорят, что проще во враг вывалить, так, наверное, проще во враг будем. Хотели как культурно сделать, свалить все в одно место, как вроде здесь какая-то свалка была, запах был, вонь. Поэтому сюда привезли. Чүплектә ни генә юк, кайчандыр кирәк булып хәзер чыгарып ташланган көнкүреш калдыклары да, үлгән этләр дә. Зур гына мәйданны алып торган бу чүплек авыл халкының сәламәтлеге өчен дә куркыныч. Она выкопана на глубину до 12 метров. Ул 12 метр тирәнлектә казылган, җир асты суларына пычраклык үтеп керергә мөмкин. Аннан алар елгага куя. Кую суларыбызга эләгә, әллә нинди авырулар килеп чыгуы бар. Экологлар рөхсәт ителмәгән урынга чүп түгүчләргә 1000 сумнан алып 2000 сумга кадәр штраф салды. Суд карары нигезендә кече Шилнә авылы янындагы чүплек июнь аена кадәр бетерелергә тиеш. Тик бүгенгә җирлек җитәкчелеге биргә хәтта күрсәткечләр куюны да кирәк тапмаган. Они должны были поставить таблички, что данная свалка. Алар чүплекнең файдаланмауы турында табличкалар куярга тиеш иде. Керү юлын ябарга тиешләр иде. Монда килер алдыннан җирлек башлыгына бардым. Тик ул урында булмады. Хәзер экология идарәсенә чакыру калдырдык. Чүплек турында инде идарәдә сөйләшәчәкбез. Чүплек проблемасы кече Шилнәдә генә түгел, Зорында да. Бирдә инде 4 ел бетон калдыклары белән көрәшәләр.
Битум находится, вот кровля находится, вот то, что мы места, где выкапывали, искали. То есть все здесь находится. Они ничего это не вывезли, они просто привезли сюда КАМАЗов и чернозем вот этим все засыпали. 2012 елда зур шилнәдәге менә бу чокырга бирдә үк яшәүчеләр битум калдыклары түгә. Шул вакыттан бирле 15ләп суд булган. Битумлы калдыкларны чыгарып түгүне таләп иткән карар да бар. Тик чүплекнең нибары 15%-ын гына бетерделәр ди авылда яшәүчеләр. Фактически эта свалка здесь не ликвидирована. Бу чүплек бүгендә урынында калдыкларны җитмәсә авыл кибете янына китереп бушаттылар. Нәтиҗәдә 2 чүплек хәзер. Зур шилнә халкы ни өчен битум чүплегендә яшәргә тиешсең? Бу хокукларыбызны бузу бит безнең. Уже как 4 года почти. Битум белән 4 ел көрәшәбез инде. Шуның аркасында йортымны да төзи алмый торам. Кем белә аның никадәр зыянлы икәнен. Битум калдыклары исә чыннан да зыянлы. Бу 3нче класс куркынычлык белән билгеләнә. Авылда яшәүчеләр көрәштән туктарга җыенмый. Алар инде 3нче тапкыр Россия президентына һәм прокуратурага хат юллаячак. Бәйсез экспертиза таләп итеп. Лейсан Ханова, Ленар Султанов. Яңалыклар. Иктисади кризис бәләсеме, Чаллыда урлашу очраклары арта. Судта 1нче кварталга нәтиҗә ясадылар. Ишеттем мин кичә берәү җырлый. Сабый чактан ук Тукай иҗатын өйрәнеп үсәләр. Шатлык балалар бакчасы нәниләре шагыйрь иҗатына чумды. Татарстанда туризмны ничек үстерергә Чаллыда музей хезмәткәрләренең бөтен Россия конференциясе үтте. Җиңел, күпереп пешә. Минем бар җиремдә килгән. Гадәттә он сөйләшми, эссында бар да мөмкин. 2 килолы югары сортлы макфа оны 59 сум 90 тиен. Бары 12сеннән 25 апрельгә кадәр генә. С 8 по 17 апреля белорусская ярмарка. Одежда, обувь, продукты питания. Отличное качество по отличным ценам. Ждем вас на площади УДК КАМАЗ. Узнавая о наших ценах, взлетают от радости. Квартиры в жилом комплексе «Крылатый» от 1 600 000 рублей. Сдача в марте. 78 24 32. Препарат Грипферон. Это профилактика и лечение простуды и гриппа даже для будущих мам и малышей с первых дней жизни. Международный институт экономики и права приглашает на дистанционное заочное обучение. Звоните 919 173. Сіз туры эфирда яңалыклар тапшырын карыйсыз. Без дәвам итәбез. Бер кайда да эшләми, электә хөкем ителгән, еш кына эчкән хәлдәге орта яшьләрдәге ир-ат. Җинаять кылучыларның уртача портреты бу. Бүген шәһәр судында агымдагы елның 1нче кварталына нәтиҗәләр ясадылар. Мәхкәмәдә каралган җинаять эшләре арта бара. Быел инде аларның саны 343-кә җиткән. Бу узган елның шушы чоры белән чагыштырганда 50-гә артык. Судта шулай кеше милке белән бәйле җинаятларның күбәюен дә билгеләделәр. Урлашу очраклары гына да 2 тапкыр күбрәк теркәлгән. За совершение кражи осуждено... 2016 елның 1нче кварталында урлашу очраклары өчен узган ел белән чагыштырганда 51 кеше күбрәк хөкемгә тартылган. Талау очраклары наркотик матдәләр белән бәйле җинаятләр дә шактый югары дәрәҗәдә кала бирә. Үтерүләр дә артты. Если 15 лет назад 15 ел элек баштан шапкаларны салдырсалар, соңрак телефоннарны талап алсалар, хәзер җинаятьчеләр кредитлар белән бәйле. Банк счетларыннан акча салдыру кебек эшләрне кулай күрә. Шәһәр судында әйтүләренчә, халыктан кабул ителгән урынсыз шикаятләр саны арта. Ә шул ук вакытта республика органнарында кире каратылган эшләрнең 85% үзгәрешсез калдырыла. Даниил Потаповка нибары 2 яшьтә 6 ай, әмма ул инде тормышы өчен көрәшергә мәҗбүр. Сабыйда остеопетроз, ягъни мәрмәр авыруы. Бу скелет сөякләренең диффузияле тыгызлануы, сөякләрнең сынучан булуы, сөяк җилегенең тиешле дәрәҗәдә кан күзәнәкләрен эшләп чыгармавын аңлата. Россиядә мәрмәр авыруын дәваламыйлар. Даниилга Израиль табиблары гына ярдәм итә ала. Потаповлар гаиләсе хәзер игелекле кешеләр ярдәменә мохтаҗ. Бүгенге көндә сабый әнисе белән Казанда. Безнең иҗат төркеме Даниилның әбисе һәм бабасы белән очрашты. У него началась рвота, потом их на скорую увезли до РКБ, они лежали, вот они здесь в больнице, это фотографии у него тут, вот катетеры на руках, весь опухший, весь больной.
Ильяс Хамдиләре Сафиуллинар төпшік оныкларының бірінші сүзләріне қышқырып күлуіне қуаныр орынна, оның оғырудан интүгін күзәтірге мәжбүр. Даниил yüklülükнің 8-ші ойында туа, табиплар сабыда анемия табалар. Олғы табы Даниилға қойылған диагнозлар саны ортағына бара дейбісі. Бұл көз көруі нашырлануы гидроцефалия. Март азағында табиплар сабыға остеопетроз, яғни мәрмәрі ғоры диагнозын қоя. Зрениесі утыра башлады. Міне кешегіне бұрынынан қан кеткен. Бұлай состояниесі күні бойына бірнеше түрліге өзгере. Қой бір күні ол әйбет күні ері ойнап, қой бір күні бойы жылы, күні бойы шол бұрчыла. Қой түшіңа ортады кеш, башын көрсете тұтып. Остеопетроз сүйек желегін күшіріп отырту юлы білінгені дауалана. Әлігі қотлаулы операцияны Израиль хостаханесі табиплары ясарға әзір. Бірнеше күнілік Даниилның бір туған апасы 8 яшілік Аринаның әнесі үшін донор була олмауы белгілі болды. Қазір донорны клиника өз ізлейшек. Я просто не представляю жизнь без него. Пожалуйста. Кто как может, помогите, пожалуйста. Операция нәтижелі болсын үшін Даниил 29 апрельда үк әлігі хостаханада болырға тиеш. Операция хаманнан соң тірнеклендіру курса 20 миллионға яқын сумға түшешек. Біз сіздің ярдәмнен башқа бірнешікте баланы құтқарып қала алмайшақпыз. Чөнки бұл шир аңа қазір 2 яшьтә 6 айдан артып кетті. 3 яшькә хәтлегенә яши бу балалар. Безнең вакыт бик аз. Ярдәм сорыйбыз. Ярдәм итегез. Гаилә кирәкле сумманың 2 миллион ярымын җыйган. Тагын 17 миллион сум кирәк. 2 яшь ярымлык Даниилга ярдәм итәргә теләүчеләр сабыйның әнисе Лилия Потаповага шалтыратала. Аның телефон номерын экраннарыгызда күрәсез. Айгөл Юнусова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Апрель Тукай айы Бүйік шәһәрнең 130 еллыгына багышланган чаралар көн сайын диярлек үткәрелә. Бигрәк тә бу мәктәп һәм балалар бакчаларына кагыла. Балалар әкиятләрне сәхнәләштерә, шигырьләр ятлый. Тукай әкиятләре дөньясына шатлык балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр дә чумды. 4 яшьлек Сөембикә Тауфиклы песи шигырен сөйли. Тукай иҗаты аңа күптән таныш. Бакчада шигырьләрен өйрәнсә, өйдә әкиятләрен тыңлый. Лаптула Тукай бик матур шигырьләрне яза. Мин уларны тыңлыйм, яратам. Без үзебез кичкенәдән Габдулла Тукайның әкиятләрен, шигырьләрен яратып үстек. Шуңа күрә әбиләр безгә өйрәтте инде аларны. Хәзер без балаларыбызга да шуларны өйрәтергә тырышабыз, укытырга тырышабыз. Безнең балалар да аларны бик яратып тыңлыйлар. Тукай әсәрләре балаларны уйларга өйрәтә ди педагоглар. Су анасы Шүрәлеләр дөньясы нәниләрне бераз куркытса да, күңелләренә тәрбия орлыклары салына. Шүрәлене дә үсеп килүче буын бердән ачар персонаж дип исәпләми. Шүрәлене бик жәллиләр балалар. Мин аны өчен дөресен әйткәндә үзем дә жәллим. Аның каршысына эләкмәсәң ул сиңа тими. Менә инде егет аны алдаган. Монда балалар бүленәләр. Бар балалар курка торган. Бар балалар инде уйлый торган балалар, алар инде мондай фикергә киләләр. Ул бит аны алдатты дип инде. Ул нигә аны алдады? Шулай итеп, кайвакытны сөйләшеп китәбез дә инде. И туры юлга бурып балаларны җибәрсәң, дөрес фикергә, дөрес тәрбиягә балалар омтыла алар. Су анасы Шүрәле сөткә төшкән тышкан Тукай иҗатын балалар әнә шул геройлар аша күзаллый. Шатлык балалар бакчасында үзәк китапханә белән берлектә Тукай дөньясы дип аталган күргәзмә бәйге оештырылды. Балалар әтиәниләре белән кул эшләре күргәзмәләр эшләделәр. Һәм бүген бирегә безгә Казаннан Тылсымлы куллар журналы кайтты. Аларның эшен бәяләячәк. Тукай иҗатын белгән бала киләчәктә халык мирасына битараф булмаячак дип белгечләр. Милли моңнарны укып үскән сабыйда өмет бар. Мин кеше берәү җырлый, шын безнеңчә.
матур, милики, башка килә уйлар төрле, әллә нинди зарлы, моңлы ки. Фәридә Сабирҗанова, Ленар Солтанов, Яңалыклар. Габдулла Тукайның 130 еллыгына һәркем үз өлешен кертә ала. Чаллы ТВ телерадиокомпаниясендә Тукай безнең белән дип исемләнгән сәхифә дәвам итә. Анда катнашу өчен бөек шагыйрьнең әсәрләрен яки яңа багышланган шигырьләрне укырга һәм видеога төшереп безнең телерадиокомпанияның ВКонтакте социаль челтәрендәге төркеменә юлларга кирәк. Бирдә Тукайга багышланган пост бар. Үз язмаларыгызны аның астына беркетә аласыз. Сәхифәнең беренче катнашучылары бар инде. Алар Мулланур Вахитов исемендәге 2-нче гимназия укучылары. Түзә алмадым. Бардым җырлаучыга, дидем. Кардәш, бу көй нинди көй? Җавабында миңа милләттәшем, бу көй була диде, әллүки. Ни эшли инде мескен кәҗә белән сарык? Булмый хуҗа кушканына каршы барып. Икесенә бер зур гына капчык тегеп китте булар. Урман буйлап сәфәр кылып китте булар. Бара, һаман бара, күренмидер күзләренә ак һәм кара. Бүген бөтен илдән 50-дән артык музей хезмәткәрләре Чаллыга фәнни-практик конференцияга җыелды. Анда Сарапул, Курск, Уфа, Казахстанның Актүбә шәһәрләреннән һәм Татарстаннан музей белгечләре катнашты. Максатлары музей эше төрләре белән танышу, Татарстан туризмын алга таба җәелдерү һәм чит ил туристлары өчен яңа мөмкинлекләр ачу. Фәнни конференцияда Казан, Удмуртия һәм Казахстанның музей белгечләре туган як тарихын саклау һәм аны үстерү өлкәсендәге уңышлары һәм планнары турында сөйләде. Бирәк тә җирле музей эшчәнлегенә айрым басым ясалды. Шунысын да искәртергә кирәк, хәзер авыл туризмын җәелдерүгә зур игътибар биреләчәк. Без үзебезнең туган якның тарихын, аның шәхесләренең язмышларын, экологиясын белергә, өйрәнергә тиешбез. Мин инде үзем зур өметләр белән килдем инде һәм үзем дә бу конференцияда Тукай районында туризм үсеше турында сөйләргә уйлап торам. Чөнки бу өлкә өчен безнең авыл җирлегендә бөтен мөмкинлекләр дә бар дип уйлыйм. Как бы мы родные по крови. Казаклар белән татарлар тугандаш халыклар. Автобуста килгәндә күзәтеп килдем. Табигатыгыз бик матур, кара җир, уңыш өчен җирләрегез әзер. Ә безнең Казахстанда шүл, һавагыз да чиста. Гомумән Чаллы минем өчен ул Камазның туган ягы. Бүгенгә менә шулар, мин сезнең белән саубуллашам. Иртәгә очрашканга кадәр исән-имин булыгыз.